Көнбагыш балалары. Русия уртасында ислам утрауы һәм башка төрле атамалар белән йөртәләр бу авылны. Заманында чит кешеләр андагы хәтта керергә дә курыккан. Нинди серле авыл икән соң ул? Хәзер белербез. Көнбагышлар үскән кырлар янәшәсендә бер бик матур күл бар. Аның суы шул кадәр чиста ки, анда карасаң төбе дә күренә. Шуңа күрәдер инде күлгә Белое озеро дигән атама бирәләр. Шул күл янәшәсендә урнашкан авылга да әлеге исем күчә. Авыл халкы аны кыскартып Озерки дип тә йөртә. Ләкин Белозерье дигән атама авылның төп исеме булып кала. 16-нчы гасыр уртасында Аккүл янәшәсенә берничә гаилә килеп төпләнә. Абдулловларның бабалары, безнең бабалар, Баймашевларның бабалары, Абдурашитовларның бабалары монда килеп утырганнар 3-4 семья. Авылда 3000-нән артык татар яши. Барысы да мөселманнар. Белозерье шәригать кануннарына нигезләнеп яшәүче авылларның берсе. Мондагы кешеләр тырыш, уңган. Һәрберсенең диярлек үз эше, үз шөгыле бар. Безнең кардәшләребез бизнес белән шөгыльләнәләр. Шуннан семечка фасовать итәбез инде күп ниләр монда фирмалар бар. Шуннан соң колбаса ясап чыгара торган ни бар, завод бар. Икмәк тә пешерәләр безнең авылыбызда. Дистәләп булган магазиннарыбыз да бар безнеке. Белозерье кибетләрендә дә бер үзенчәлек бар. Монда киштәләр сатыла торган товардан сыгылып тора. Ләкин хәрәм булган эчемлекләр, тәмәке, гомумән авылның бер кибетендә дә юк. Анда бары тик халал ризык кына сатыла. Продукцияның бер өлеше исә авылда булдырыла. Монда урамда яулык япмаган хатын-кызларны сез мәңге очрата алмассыз. Егерменче гасыр башында Белозерьедә 3 зур мәчет булган. Ләкин инкыйлабтан соң алар җимерелә. 1989 елны исә авыл аксакаллары мәчет төзергә хакимияттән рөхсәт алалар, урын билгелиләр. Мәчетне торгызу эшендә бөтен авыл халкы берләшә. Бүген исә Белозерье авылында 8 мәчет бар. Мәчеткә йөрүчеләр алхамдулилла күп. Бездә хатын-кызларга да дәресләр була, ир кешеләргә дә дәресләр була. И без җума көннәрне шул зур мәчеткә менә бөтен авылыбыздан җыелып җума намазларын укыйбыз инде. Авыл урамнары киң. Һәр урам уртасында мәчет. Белозерье халкы 5 вакыт намазын калдырмый. Күпчелеге мәчетләргә килеп дуга кыла. Җомга намазларына исә яңа төзелгән җомга мәчетенә җыелалар. Яңа гыйбадәтханәне салуда авыл сәүдәгәрләре дә зур өлеш кертә. Мәчетне төзергә дә мөселман бригадасын чакыралар. Республика Чувашиядан, Чебоксардан килделәр, Канажагыннан татар мөселманнары, ул бригадирлары кардәш була, безнеке ул хаҗ кылган Зөфәр Алиев. Ул кардәшләр килеп монда төзеделәр. Бар чыгымнарны авыл белән бергә күтәрәләр. Бик дус һәм тату монда авыл халкы. Кайгыларны да, шатлыкларны да уртаклаша беләләр. Менә шулай яши Русия уртасындагы ислам утрауы.